Бу акция безнең 9 августтан башланды һәм шушы тасмаларны тарату ул республика күләмендә үтә һәм әлбәттә беренчедән ул халкыбызда ватанпәрвәрлек хисен тудыру өчен эшләнгән. Ул акция безнең һәр елны үтә һәм әлбәттә Яшь гвардия катнашучылары һәм шул Татарстан командасыннан катнашучылар кешегә тасманы биргәндә алар сораулар бирәләр. Татарстанның тарихына кагылган. Ул республика Татарстанның конституциясе һәм Татарстанның байрагы ничәнче елдан кабул ителгән һәм республика Татарстанның байрагы нинди төсләрдән тора һәм кайсы рәвештә урнаштырылган. Һәм әлбәттә минем уйлавымча ул иң төп сораулар һәм шул сорауларга безнең халкыбыз бирергә тиеш һәм дөрес җавап бирерләр дип өметләнеп калам. Ой, спасибо большое. 14 елдан алып ул акция һәр елны үтә. Ул республика көненә кагылышкан көн акция дип әйтелгәндәме 30 август һәм шулай ук та Георгиевский ленталарны дип алсак 9 май тасмалар таратыла һәм әлбәттә менә 22 августта безнең Россия флагы триколор тасмасын да без халыкка таратачакбыз. Әлеге акция турында Молодая гвардия мин азатлык яшьләр арасында хуплый. Чөнки аның белән milli bayrakны пропагандировать итә. Шуңа без аңа каршы түгел әлбәттә. Әлбәттә без бу шуаны азатлык оешмасы башлап җибәргән инде 2009 елда инде без тарата башладык тасмалар. Һәм бүгенгә кадәр таратабыз. Узган ел без күрдек августта анда президент сайлауы алдыннан Миниханов командасы актив кулландыру ысулына без әлбәттә каршы түгел. Чөнки һәрбер милләткә файда китергән эш ул башкаларга тиеш. Кем башкалса да милләткә файда китерсә, аны мөһим түгел. Менә ниндидер безнең ысулны алдылар дигән хис калмыймы сездә? Юк, аны хис юк. Без просто кисенчә үзебезне күтәренкерәк хис итәбез, чөнки без мәсәлән аста шаганы башлап җибәрдек, рәсми милләт структуралар аны күтәреп алды икән һәм эшләп башкарып йөри икән. Димәк, без әле бусап торабыз. Димәк, безнең эшчәнлегебез бушка түгел, бәлки тагын безнең башка фикерләребезне, тәкъдимнәребезне алар кабул итеп, шулай башкара башласа, нигә бу милләткә файда китер өчен.